Сәлем, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардының 21-ші шығарылышы эфирда. Шуңа күрә без бүген һәрбер тамашачыга 21 000 сум акча бүләк итәбез. Бу акчаларны алыр өчен сезгә бары тик паспортларыгызны тутып, безнең студияга килергә кирәк булачак. Ышандыгызмы? Шаярам әлбәттә. Ләкин мин сезгә акчага караганда кыйммәтрәк әйбер бирәчәкмен. Күтәренке кәеф әлбәттә. Сез аны алырга әзер булсагыз, без башлыйбыз. Тыманың яңа шығарылышында татар рокеры Альберт Исмаил Түркиядән кайтып фатир эзли. Филармонияда җырчылар белән юмористлар бәрелеше. Кем көчлерәк? Татар егете Идел Япония подиумнарын яулый. Рэпер Ди Али X Шакур тәмәке тартуын ташлаган. Сезнең өчен җырчылар белән чираттагы эксклюзив репортаж, татар җырына килгән кунакларны искә алырбыз. Контактта йолдызларның сәйр видеоларына безнең күзәтү. Кунак клип рубрикасында Үзбәкстан йолдызы Райхон Ганиева һәм аның яңа иҗат җимеше. Студиябыз кунагы Илдар Әхмәтов. Күпләр татарча рок башкаручы Альберт Исмаилне югалтканнардыр. Ә ул Төркиядә сезонлы эштә булган. Узакламый Альберт кирәк Казанга кайтырга җыена. Әмма аның монда яшәү урыны юк. Шунлыктан ул снимать итү өчен бер бүлмәле фатир эзли. Исмаилга ярдәм итәргә теләүчеләр безнең тапшыруның контакттагы язмасына перепост булса да ясасагыз иде. Альберт шуның өчен яңа фатирына сезне кунакка чакырыр. Төркиядән алып кайткан тәмле күчтәнәчләр белән дә сыйлар. Шуңа өстәп гитарада да уйнап күрсәтер. Бүгенге көндә тамашачының зәвыгына туры килү бик тә кыен. Төрле безгә төрле нәрсә ошый. Кемдер мәгънәле тирән эчтәлекле җырлар тыңлап, моңланып утырырга ярата, берәүләр шаккаттыргыч иски тамаша дип үлеп китә. Көлергә ярата. Менә шуны истә тотып тиздән өр-яңа проект тормышка ашачак. Аның исеме Шаян концерт. Алдарак атабызган тамашачылар төркеменә керүчеләр бер дә борчылмасын. Чөнки бу тамашага алар да рәхәтләнеп шикләнмичә килә ала. Алдарак әйтеп узган тамашачылар төркеменә керүчеләр бер дә борчылмасын. Чөнки бу тамашага алар да рәхәтләнеп шикләнмичә килә ала. Чөнки анда юмористлар гына түгел, сез яраткан җырчылар, эстрада йолдызлары да балкыячак. Ә алар Хәмдүнә Тимергалиева, Мөнир Рахмаев, Илмир Сөләйманова, Ришат Фазлы Әхмәтов, Динә һәм Рафаил Латыповлар, Илсия Бәдретдинова, Ландыш Нимаҗанова һәм әлбәттә инде бик күп башкаручылар. Ә көлергә яратучы, юмор сөюче дусларны Әбри Хәбриев, Фәрит Галиев, Рәшит Шамкай, Алмаз Хәмзин, Рәүшләр театры, Раил Садриев, Хаҗия, Илдар Ямалиев, Ризат Рамазанов, Мирхат Гайсин сөендерәчәк. Кыскасы шәп булачак. Тамаша 21-22 ноябрь көнне кичке сәгать 7:30-да Филармонияда узачак. Жаным, син булмасаң миндә була алмамын. Күзләреңә багып, кулларыма алып, падишаһың була алмамын. Жаным, мин булмасам синдә була алмассың. Былбыл кошлар булып, миннәремә кунып, моңлы җырлар суза алмассың. Мәхәббәтсез генә яшәп булмый, бирма аның юлларын. Бирма юллар китә түгел, көчле мәхәббәтнең куллары. Тук-тук итеп тирә-йөрәк, син диеп ататам. Сине генә сөям, сине генә көтәм, сине генә җаным яратам. Танылган алып баручы Илдар Кыямовның улы Идел Япониянең Токио шәһәрендә берничә ай фотомодель булып эшләп кайткан. Монда ул төрле журналлар өчен фотосессиялар ясаган. Үзенең модель карьерасын үстерергә тырышкан. Хәзер менә мондый глянецта татар егете Иделнең фотоларын күрергә мөмкин. Нәрсә әйтәсең? Булдыра егет. Татар рэперы Ди Али, ул да булса Шакур, нәкъ бер ай элек тәмәке тартуын ташлаган. Үземне тәмәксез күз алдына китерә алмый идем ди ул. Әллә 18 октябрьдә тәмәкене туючы законга кушылган, әллә башка сәбәпләре булган.
Закон дигәннән ул әкренләп халыкка таратылачак икән. Башта прилавкалардагы тәмәке капларын алып атачаклар. Аннан соң тәмәкенең бөтен пиарын туктатачаклар. Соңра хәтта ресторан, барларда да тәмәке тартырга ярамаячак. Нәкъ менә шул вакытка бәлки Шәкүр дә тәмәке хакында бөтенләй онытыр. Хәтерләсәгез, ул моннан берничә ай элек үзенең Алмаз исемен мәчеткә барып Әмирханга үзгәрткән иде. Кем әйтмешли, менә шулай Шәкүр тәти малайга әйләнә бара. Мин уяндым кинәт кенә, син йоклый идең әле. Мин карадым тәрәзәгә, язның соңгы көннәре. Ашыкмыйча киендем, алдым дәфтәр битен һәм яздым соңгы сүзләремне. Мин сагынмыйм, сау бул көтмә. Мин карадым йөзеңә, һәммә хисләр уянмады. Димәк сүнде сөюте, кулда гөле генә калды. Мин сагынмыйм, оныт мине, аптыратма шалтыратып. Хатлар язып азапланма, үпкәләмә, бу бит язмыш. Синең кайнар сулышың мине бүтән җылытмый. Җәйге җилләр, алар исә, алар шаулый, алар назлый. Мин сайладым үз юлымны, һәммә син аңларга тиеш. Мәхәббәткә урын юк, синең янга килер сагыш, һәм ул калыр яныңда. Ялгыз салкын төннәрен, сагыш калыр яныңда, һәммә яшәр өметләрең. Тик мин булырмын еракта, бу буш дөнья миңа тар. Килде җәйләр, киттем мин, минем белән китте язлар. Мин сагынмыйм, сагынмыйм, сау бул тәүге сөю. Мин сагынмыйм, көтмә мине, өмет итмә, кайтырмын дие. Мин сагынмыйм, мин сагынмыйм, сагынмыйм, сау бул тәүге сөю. Мин сагынмыйм, көтмә мине, өмет итмә, кайтырмын дие. Мин сагынмыйм. 10 ноябрьдә Unix концертлар залында Раяз Фасыховның концерты буласын сез беләсез инде. Хәзер концертка бик нык әзерлек бара. Артист ягыннан гына түгел, тамашачы ягыннан да. Татар радиосында баручы Айваз онлайн программасында Раяз белән туры эфир вакытында оның иҗатын яратучы бер туташ концертына гүбәдия пешереп алып килергә вәгъдә бирде. Ә менә Фасыховның яраткан ризыгы нәрсә икәнен сез гомерегездә дә белә алмассыз. Шуңа күрә үзем ярдәмгә киләм. Ул өйдә каз бүтәгәсеннән пешкән бәлешкә үлеп китә икән. Хәзер сез 10 ноябрьдә Фасыховның концертына нинди бүләк алып барасын беләсез. Bir yalgızım uyandım min irten, Yazу қалған күрешмә без бүтән. Бушап қалған төсле булды дөнья, Әйтерсенлә яшен суқты миңа. Юк тукта, юк тукта, Салма мине утка, Җитешмәдек бары бер минутка. Шул минутта барда чыкты юкка. Юк тукта, Салма мине утка. Атлыйм әле артка ике адым, Очратырмын анда сине тагын. Үпкәләүләр узды инде күптән, Килмә диеп әйтмәс идем бүтән. Кичерүләр беләм җиңел түгел, Һаман юксына бит сине күңел. Син юкта, Тукта вакыт, тукта. Атлыйм әле ике адым артка, Сиңа таба, синең янга таба. Юк тукта, Салма мине утка. Атлыйм әле артка ике адым, Очратырмын анда сине тагын. Хәтерләсәгез, узган программаларның берсендә без сезнең белән җырчыларның мәктәп белемнәрен тикшергән идек. Тамашачыларга бу эксперименталь рубрика бик ошады. Шуңа чираттагы кызыклы репортаж алып кайттым. Игътибар белән карагыз. Тыма программасында бүген «Своя игра» рубрикасы һәм әлеге рубриканың катнашучысы Эльмира Нагимова. Эльмира, привет. Привет. Эльмира, «Своя игра» рубрикасында мин сиңа тәкъдим итәм 3 категория, әлеге 3 категориyaдан берсен сайлап ала аласың. Ул да булса автомобильләр, ашамлыклар һәм таныш йөзләр. Таныш йөзләр. Әлеге кичкенә генә тестыбызны башлыйбыз. Мин сиңа күрсәтәм беренче фотография һәм әлеге фотографиядә кемнәр күрсәткәнен сиңа белергә генә кирәк була. Бу кем? Белмим. Бу артист, актер. Бред Круз. Икенчесе? Бах. Илназ Бах.
Bu Пушкинский бақ деп айтеміз енді. Bu Хамдина Темирғалиева. Хамдуна Бах. Анджелина Джоли. Деми Мур Тагулев. Деми Мурның бір туған апасы. Бритни Спирс. Бритни Спирс дұрыс. Модельдер бренди. Модель. Да вообще бір күзігін оның көріп. Кім ана? Леди Гага. Мен аны бек яратып тыңламаймын. Нормальный мужик ашамаған бұл не түгілдір бейдіңіз. Қызға ұшаған ол мужик, конечно. Бұл біздің депутат. Так, кім әлі бұл? Мужик. Нинди мужик? Қара шешлі. Бек серьезно бек абайға шар. Біздің айвазға шаған. Бұл менің әти. Әти менің бір туған. Бұл сенің яратқан. Леша абайың бұға еме. Бұл усатый мужик. Симбат. Симбат. Саламат. Бұл актер, наверное, все-таки. Кім әлі пираттың айбірін киген дейін салға. Ғади Салават түгіл. Кім бұл? Салават абайғыз бұл. Бұл біздің Татарстан кісі бұра, может быть, даже. Бұл Татарстанның Шүпірәлі районында туып өскен Павел Дуров. Интернетта отырасың ма? Интернетта жоқ, отырмын. Контактта бар ма сен? Әлбетте. Интернетта отырмайым, контактта бар. Демек, бұл кіші? Кім? Витасқа шыған. Жыршы? Жыршы Витасқа шыған. Ашынықта бұл Павел Дуров еді. Демек бұл кішіні мен білмеймін. Так, мұсын айта алмайым бірінде. Вообще Бұл көзі. шулай ақ біздің Яңа Шишмәлі районынан Шамил Әхмәтжанов. Кімге ашаған мына бұл? Сен ашыған. Бұл 100-500 Исімі? алып барушысы. Шәукәт Бектемиров. Biz avtomobiller temizini söyleyemiz. Автомобильдер. Bana vazgada koysan bula bizden. Yapıştırıp koyasın. Мерседес. Мерседес. Volkswagen Passat. Volkswagen. Volkswagen. Vaz 41-ci yılға. Yox, nə deyim? Mında senin dürüst cavab berüyünə qarab, senin barmaqlarının kisəşəkləri. Запорожец, по-моему. Запорожец. Bu tirsaklı val. Уху. Ролиға бірер нәрсе, қоғылышты нәрседір. Двигатель. Двигатель шулай көрінемә сеніңше. Я меніңше шулай көрінемін. Басы біздің Solers. Иек ашаған. Ки Спортыч. Лада түгілмісің бұл? Нәрсе бұл? Bu кәже. Ландыш. Ладыға ұшамаған бұл. Лада Ландыш. Бик матур лады үшін. Вазикта болырға тиіш бұл. Шетел машинасына нәрсесіне туры кетіререйін. Хаммерға. Бәлки болмас қала мүмкін, мында подвох болырға мүмкін. Бар ма сен шамды знак, жоқ ма? Жоқ. Мындай машина жоқ. Остановка запрещена в счетных временах суток. Года. Года. Елінің бұяғында тұрсам. А бұл яғында тұрса? Әлләнде знаклар табасың сен? Мындай знак жоқ. Осторожно, шлагбаум. Тормозной не түгіл мекен бұл жоқ. Ма тәгірмешке қойылатырын жоқ. Тормоздан диски. Бұл дұрыс, бек дұрыс, бұл карбюратор. Бысы карбюратор. Нендей карбюратор? Bu девятка карбюратор bu. 20.09'нікі. Өзілған мұнда? Пекір деген bu. Демек, пекір машинасынықа. Пекір деген машина бар міне ол? Болған бет. Чиста келіш танып болмай. Білмейм. Майбах. Майбах, да? Сен Майбах ма машина? Менің машина Майбах түгел. Şu an kadar bilmейсің, бұл Феррари. Мындай знак жоқ. Жоқ, деп ойлаймын. Мындай машина көргенім жоқ. Мындай машина көрген жоқ. Ләкин андай машинада сен йөрергә бик тә теләр идең, чөнки бу Феррари. Ел вакыйгасы татар җыры якынлашкан саен аның турында күбрәк сөйли башлар. Барысы да нидер исенә төшерә. Яңа фестивальгә нидер фаразлый башлый. Без исә бүген фестивальдә инде булып өлгергән кунаклар хакында сөйләшербез. Иракта калган 2003 елны искә төшерик. Ул елда безгә Австралиядән Зөлфия Камалова килгән иде. Әлеге кунаклар туган телләрендәге җырларны безгә бөтенләй таныш булмаган уен кораллары белән җиткереп барыбызны да шаккаттырган иде. Моңлы татар көйләре Африка, Америка мотивлары белән сугарылды. Шунысы гаҗәп, алар бик якын тоелды безгә. Киләсе елларда Йолдызлар яңгыры фестивалебезне тагы да ямьләп җибәрде. Россиядә зур уңышка ирешкән атаклы мэтр милләттәшебез Ринат Ибрахимов, Финляндиядә яшәп иҗат итүче талантлы милләттәшебез Җәмилә һәм без мөкиббән киткән София Ротарда фестивалебездә кунак булып узды. Узган ел татар җыры яратучыларга Алтсунның килүе туган телендә сандугачым Гүзәлемне башкаруы зур бүләк булгандыр. Быел фестивальдә мондый кунаклар булырмы, юкмы, 22 декабрьдә Пирамидада күрербез. Татар җыры 2012. Аны һәркем күрергә тиеш. Suru
yalan aşkısın da sapılan bayra. Ovası sıkıştı skala başılın tıkan yalan aşkısın da sapılan bayra. Ovası sıkıştı skala başılın tıkan yalan aşkısın da sapılan bayra. Социаль шилтердә йолдызларның менә мондый урак сәер видеоларына тап булдым. Мин кат ишеткәнче бер кат күрүең яхшырак. Шуңа күрә бергәләп карабыз. The mighty jungle, the lions sleep tonight. In the jungle, the mighty jungle, Boss Media. The lions sleep Boss Media. Выключай. Кунак клип рубрикасында бүгенге кунагыбыз Райхан Ганиева. Уйламагыз, Венера Ганиевага аның бер нинди дә катнашы юк. Ул Үзбәкстанда туа. Кызчык иҗади гаиләдә тәрбияләнә. Әтисе танылган кино актеры, әнисе Үзбәкстанның ат казанган халык артисты. Халыкара телләр институтының 2нче төркемендә укыганда ук Райхан дуэт төркеме оештырып, яшьләр арасында популярлык казанган. Соңра ул үзенең сольный карьерасын башлап җибәргән. Бурында җырчының биографиясыннан аерылып, аның яңа клибын карап узыйк. Бары тик тыңла программасында. Ular ketidan, tunlarım
Сәхнәдә ул җитди темаларга мәхәббәт, тормыш турында җырлар башкара. Аралашкан вакытта без аны икенче яктан ачык күңелле икәнен белербез. Кунакта Илдар Әхмәтов. Kütmegende kabat seni Uçrattım yollarımda Üzülgen jır yangıradı Күңелем кылларында Куллар кулыга сузылдылар Үзләреннән үзләре Кирфик какмый күзләре күздә Үзгәрешләр izledi Тыманың бүгінгі кунагы Илдар Әнвәр улы Әхмәтов. Исәнмесез, Илдар? Кырыйга чыкмагыз, алайса телевизордан чыгып китәсез. Шулай да. Ничегрәк хәлләрегез, Илдар әфәнде? Әйбәт, вообще шәп. Сиңа карагачтын нәкъ шундый фикер килде иң беренче ул башыма. Илдар, мине кызыксындырган сорау шундый. Ничек уза икән, мин гадәттә сорыйм җырчылардан. Ничегрәк аларның графиги, ничек бөтенсенә өлгерәләр дип, Илдар Әхмәтовның көн режимы ничегрәк үтә икән. Ничәдә тора, ничәдә йокларга ята, һәм гомумән йокларга эләгәме, юкмы аңа. Менә шуның турында кызыксынам мин. Бу арада менә шулай гел оска гына карап йөрибез җәмәгать дип әйтәм, айваз. Безне караучылар да бар, аларга әйтсәң. Тавышлар да бетте. Гел йоклаган юк дисәм дә дөрес булыр. Чөнки көне төне гастрольдә йөрибез. Бу Әле менә кичә генә сагат 3-тә кайтып кирдем. Бүген сагат 7-дә аяк өстендә. Менә син торасың 7-дә, аңлау шәйме? Әйе. Кая китәсең? Иң беренче 7-дә нәрсә өчен торасың син? Артист кешегә 7-дә тору нәрсә өчен кирәк? Беренчедән малайны нигә балалар бакчасына илтергә кирәк. Бу кирәк әйбер, моның белән әлбәттә мужик кеше шөгыльләнергә тиеш. Хатын кызга ярамый. Әйе, ну хатын авырлы. Күрә минем өскә кала бу әйбер. Шуннан киттек, барып кайттың син садикка. Шуннан әле син шуннан аннары йокы кача инде ул иртә белән торгач. Менә шушы йокы качканлыкны ничек итеп үткәрәсең син көнне калган. Йокы качкач иртә белән инде планнар корасың. Монда шалтыратып аласың, тегендә шалтыратып аласың. Инде менә ниндидер ниләр эшләр килеп чыкса инде, или йомышлар килеп чыкса берәрсенең. Барасың да кайтасың, шуның белән көн үтеп китә. Инде кич белән концертка да чыгып китәбез, инде төш вакытында. Бу ярагырак. Ярагырак җирләрдә инде. Кайда булдың соңгы тапкыр? Соңгы гастроль графикны искә төшерүгә әле. Соңгы тапкыр графиги без Уфа һәм Салават шәһәрләрендә булып кайттык, Башкортстанда, һәм инде кичә Күкмарада идек. Син игътибар иткән булсаң, Илдар, бүген бездә яңа микрофоннар, шуның өчен бар син килгән хөрмәттән генә без аларны урнаштырдык. Шуңа күрә тәмен белеп сөйлә. Рәхмәт. Концертлар диде Күкмарада. Күкмарада, әгәр дә миңа биргән информациялар дөрес булса, син Ләйсән Гимаева белән оештырган уртак проект концертын куеп кайттың. Шулай. Бу кайдан килеп чыкты? Кем сайлады? Ләйсән синеме, син Ләйсәннеме? Без бергә утырдык та уйлаштык, менә шу гастроль вакытында, татарча солянка гастрольләре вакытында. Бергә утырдык та, әйдә, йөрибез. Мин риза. Менә шулай итеп киткән проект бу. Теге бер-берегезгә тәкъдим итүләр булмады. Илдар, кара әле. Син миңа бик тә килешәсең. Тавыш буенча. Әйе. Юк, синең бит дуэтларың күп. Нәрсә өчен Ләйсән дип әйтеп сорыйсы килә мин. Нәрсә өчен Ләйсән? Ни өчен Ләйсән? Ни өчен Эльфинә Схамов түгел? Ни өчен Ландыш Нигъмәтҗанова түгел? Ни өчен Мөнир Рахмаев түгел? Ләйсән белән ничектер безнең ниләр? Ауралар беренчедән әйме? Аннары җырлар, ничектер барыбер теге турырак килә. Халык җырлары, теге халыкчан җырлар менә. Шуның өчен ни буенча инде. Нәрсә буенча дип аталалар? Юл буенча. Эштәлеге буенча да сюжеты дип әйтик инде, әйме? Әйе, сюжетлар. Бүгенге көндә ничә ел бу проектка? Бу проектка әле 1 елда юк. Әле күптән түгел башланды бу проект. Күптән түгел генә, яз көне башланып киткән бу проект. Арча шәһәреннән. Шуннан минем туган шәһәрем. Әйе. Шуңа күрә бу тапшыруга да килдек инде Айва чакыру буенча. Мин бит билдем аның синең проектың Арчада башлаганын, шуның өчен сине чакырга булдым. Әлеге концертны алып бара
Leysen'nin turmuş şeşegi Bulat Bayramov. Senin turmuş şeşegin bu proyektda şulay logika boyunca katlaşırga tiyиш nişli olanda? Logika boyunca ул шалтыратып ничек хәлләрегез дип сорый инде. Кайтасыңмы, юкмы инде син? Кайтасыңмы, юкмы? Менә шундый ниләр буенча. Юк, булай хәлләр нинчә уңышлар тели, барыбер дә ни Булат та, Лейсән дә ничектер миңа чыга алмасалар, хатын аша миңа чыгалар, менә шундый вакытлар да була. Теге юклап калсаң ниткәндә хатын уянына нитә шунда әзерләп чыгарып җибәрә киемнәрне. Ул менә шундый эшләр белән булып тора. Бу сәхнә артында калышы закадровый моментлар. Закадровый момент. Ул, наверное, минемчә иң төп момент. Бу артист тормышында. Артист тормышында күлмәкләрне җыеп, нитеп чыгарып җибәргә. Шуңкылар пешереп. Бәрәңге тәгәрәтеп. Илдар, минем һәрбер гастрольгә хатын бәрәңге тәгәрәтеп чыгарып җибәрә. Нишлисең инде? Әхмәтовлар гаиләсендә бәрәңгедән башка бер юктыр күрәсең. Илдар, әйттең син, дөресрәге сөйләшеп алдык без уртак проект турында, ләкин шул вакытта без Илдар Әхмәтовның айрым үзенең проекты турында да сүз кузгаттык әле. Чөнки янәдән быел шундый сүзләр ишеттем, Илдар Әхмәтов сольный концертын куярга җыена икән. Бу дөрес хәбәрләрме? Менә үзеннән ишетик әле Илдарның. Быел инде шул менә Лейсән белән икәү уртак проект дигән әйбер килеп чыкты, шул туды, безгә ул бик ошады үзебезгә. Һәм инде менә шу проектны ничектер Казан тамашачыларына да күрсәтәс килә. Шуңа күрә 20 ноябрь көнне куярга филармония концертлар янында исәп бар. Бу Лейсән беләнме, Лейсән үзең генәме? Юк, без Лейсән белән уртак проект. 20 Үзем генә быел юк. Быел Лейсән. И киләчәктә дә, наверное, Алла бирсә, шул бергә эшләрбез дип уйлыйм инде. Әгәр дә синең зәвыгың үзгәрмәсә. Минем генә түгел, уртак зәвык үзгәрмәс. 20 ноябрь филармониялар концертлар залы. Илдар Әхмәтов һәм Лейсән Гимаеваның уртак проекты. Беләсең, уртак проект дидең. Син хәзер шушы уртак проекттан чыгып тагын миндә быстыру туа. Синең шушы тормышта бәлки җырлардан тыш тагын нидер проектлар белән шөгыльләнгәнең бардыр. Бәлки башка бизнес өлкәсенә кергәнең бардыр. Менә күптән түгел узган атнадагы музыкаль каймакта мин нәкъ бизнес турында сөйләшкән идем. Илдар Әхмәтовның бизнеска кагылышы бар микән? Андый эшләр белән шөгыльләнгән идек, андый гынах эшләр белән. Бу сорауны миңа bütün һәр чакны бирәләр менә бу сорауны. Син беләсеңме? Кайчан интервью алмаш, шул аның сыры бар, Синең кыяфәтең чын бизнесменныкы. Менә беләсеңме? КамАЗлар тотучы, автопарк тотучы бизнесмен егетең. Шуңа күрә сыр түгел, син бер карашка Сен беләсеңме? Сен карыйсың да күзеңә. Бу бизнесмен дигән фикер туа. Шуңа күрә генә бирәләр дип. Бандит түгелме? Бандит бит ул үзең беләсең. Элекеге бандит, хәзерге бизнесмен. Шуңа күрә бәлки шулай итеп ясыйлардыр нәтиҗәне. Юкмы, менә син җавап кына бир. Юк, минем аның эшләр белән шөгыльләнеп карасым килә. Әлегә тотынганым юк. Әлегә Лейсән Гимаев. Илдар, быел син, ялгышмасам, булдың әле рульле дә. Бу яңалыкларны ишетергә туры килде. Син хәзер Казан урамнарында, гомумән Татарстан урамнарында үзеңнең ныклы тимер атыңга утырып, кычаклап рулен хәрәкәт итәсең. Беренчедән тәбрик итәм. Шушы факт белән ничек соң ниһаять күчү рульгә. Рульгә күчүме? Нинди плюслары, минуслары? Совет машинасыннан утыргач самолетта йөргән кебек йөрим инде. Әзрәк биегрәк тә ул минем шунда. Теге үзем кичкенә булсам да машинам биек. Бу беләсеңме? Бу бит дөнья статистикасы гадәттә. Тәбәнәк кешеләр алар, беләм, нидер комплекслар аркасындадырмы? Алар биек машиналар. Шуңа күрә синең бу внедорожник, име? Кышка әзерләндеңме әле? Резиналар алып куйдыңмы? Резиналар алып куйдым, ләкин әле куйырга өлгермәдем. Куймыйм әле пока. Яңгырлар явай шурам. Менә канәгатьме син машинаңнан, автомобилеңнан? Теге Яковлевич әйтә торган бит. Автомобиль дип. Автомобилеңнан канәгатьме син? Канәгать, бүгенге көнгә инде миңа совет машинасыннан күчеп утыргач әйткәнемчә инде бик канәгать. Совет машинасын нинди дисең? Совет машинасы 21:09. Девятка. Бу инде Рено. Дастер.
Плюсларын айттык, бәлки минуслары да бардыр әлеге зур машинада йөрүнүң. Бәлки син теге авылыңа кайтканда авылның кайбер урамнарыннан элек бесинте 40-тан йөридең девятка белән. Авылда 40-нан. Бәлки хәзер йөрүп булмыйдыр. Хәр 40-лардан ишәп йөрисең инде айва сөйләнгәч. Анысы да дөрес. Минуслары бармы машинада йөрүнүң? Машинада йөрүнеңме? Зур машинада йөрүнүң. Зур машинада йөрүнүң. Һәм менә бүгенге көндә йөргән машинада йөрүеңнең минуслары минемчә юк. Бензин Ну бензин арта, бәясе арта, зарплата артмый. Ну алмаска тогда машина. Не йөрисең машинада. Минеке бензинны аз яга. Минеке вообще суда эшли. Су тегәрмәнендә. Минуслары юк дисең. Минуслары юк дим. Минуслары булса йөрмәс идем. Машинада. Машинада. Илдар, менә безнең хәтта интернеттан да вакыт язгалыйлар. Безнең махсус сайттан килеп биришкән сорау. Илдар Ахматовның без гер күтәрү спорты белән шөгыльләнгәнен беләбез. Бүгенге көндә шөгыльләнә микән? Кыяфәте буенча карасак, шөгыльләнми ахырысы дигәннәр. Кыяфәт. Бүгенге көндә ташларга туры килде аны бер 5 ел элек инде хәзер ташладым. Элек шөгыльләнәдер. Әйбәт диде, рәхәт диде. Хәзер нигәдер менә ял кауландык, ташладык. Ниндирәк уңышларың бар бу өлкәдә? Бу өлкәдә мин теге яшьләр буенча инде кандидат мастер спорттан үтәгән идем. Элек иш. Менә шуны үтәдем дә, аның ничектер безгә кыягазын да бирәлмәделәр. Ничектер йомылып калды инде. Кире алам. Димәк, синдә кандидат, мастер кандидаты статусы бар, ләкин ниндидер теге документлаштырылган, формалаштырылган варианты юк. Димәк, син сүздә генә йөри инде бу. Кеше янына килеп, менә миңа ипотека бирегез әле, минем кандидат дип әйтерлек кагазың юк алайса. Бу кызганыч. Бу кызганыч. Моны без язырбыз тиешле органнарга. Хәзер аның законы да үзгәрде. Так. Хәзер яшьләр ние юк, разряд дигән әйбер. Хәзер только улларныкы бара. Нигә шушы улларныкына янәдән бер тайпылыш ясап карамыйсың? Ясасам була, ну әзрәк 30 яшьләрдә генә башларга кирәк әле. Сен әле 30 түгел. Юк әле 30 түгел. Сен кайчан тула 30? Секрет итеп менә. 3 елдан. 3 елдан. 27 яшь. Димәк, сәрмәдә булмадың. Булмадым. Һәм алмаячакларда, чөнки сиңа 27 яшь тулдылар. Гаилә тормышы турында сөйләшә башладык бит инде. Иртә белән садикка алып барам дидең. Әле бүгенге көндә дә хайран көтәсез зур сюрпризларыбыз бар дидең. Димәк, бүгенге көндә Илдар Ахматовның бар кичтеки генә 3 яшьлек малай. 3 яшьлек малае. Ислам. Исеме Ислам Илдарович. Һәм Алла берса, мен берничә айдан соң пәйда булачак. Дөньяга Алла салачак. Алла берса тагын бер Илдаровна яки Илдарович. Айдан түгел инде, 1-2 атнадан соң. 1-2 атнадан соң менә әле хәтта. Күптә калмаган ич инде монда. 1-2 микән, 3 микән. Ансын түгел әйтә алмыйм инде. Кайчан? Түгел әйтә аласыңмы безнең камерага? Ул Илдарович булачакмы, Илдаровнамы? Секрет булса әйтмә. Миңа гына әйтерсең. Секрет була. Сиңа гына әйтермен, айвас соңрак. Сирнең нинди икәнлеген түгел бер ничә атнадан беләчәкбез. Илдар, гаилә тормышы ничегрәк бүгенге көндә? Җырчы кешегә мин моны күп бөтен җырчыларга бирәм. Сиңа да әле бер генә тапкыр түгелләр биргәннәрдер инде әлеге сорауны. Ничегрәк иҗат кешесенә, җырчы кешегә көн сайын гастрольләрдә, почти көн сайын гастрольләрдә булучы кешегә гаиләле булу, бигрәк тә инде күп балалы әти булу. Ничегрәк бу бәрәме җырчы тормышына, бу җырчы тормышы бәрәме гаиләгә. Әлбәттә шулай инде ул, ләкин син миңа бәлки кайбер түгел мәсьәләләр китерерсең. Түгел мәсьәләләр, менә сагынып кайтыр җирең бар, сагынып кайтыр өең бар, сагынып кайтыр кешең бар, менә шунысы белән рәхәт. Гаилә дип әйтәсем килә минем. Минуслары? Минуслары? Менә бәрбер низак чыгадыр инде. Низак һәр семьяда чыга инде ул барыбер. Юк, монда бит төпле нигез бар низак өчен. Син кайдыр йөрдең? Синнән хатын-кыз духи исе килә. Аның ише әйбер юк инде хәзер. Димәк, син ландышны тормыш иптәше ландыш. Сиңа бүгенге көндә иҗатыңа адекват карый, сине кабул итә. Алла шөкер. Чөнки миндә Мөнир Рахмаев булган иде. Мөнир Рахмаев әле бәлки яшьлектәндер инде, әле күптән түгелләнгән. Ой, авыр айвас, ай авыр диде. Яшь чагында авыр.
Yaşаған. Хәзер инде яланган бер-берегезгә теге ышану дигән әйбер бар. Тәҗрибә бар, ышану дигән әйбер бар. Бер-беребезнең характерын беләбез инде. Илдар, кайтыр җирең бар дидеңез, ниме? Әле күптән түгел җәйнең күпмедер айын син уздырдың туган төбәгеңдә авылда. Бу Боерган дигән авыл бит. Боерган дигән авыл. Шаллы. Тукай районы, Боерган авылы. Син анда эшләп яттың, ялгышмасам кичкенә генә косметический ремонт. Ремонт. Бәлки Yıllar узгаштан Илдар Әхмәтов авылда да төпләнер дигән фикер туды әле миндә. Андый фикерләр үзеңдә дә тумаган микән кайчандыр? Бардыр инде, балалар куып кайтарып җибәрсә кая барырсың? Әйдә бу хакта без сөйләшергә бераз гына җитдирәк. Шуннан да андый исәпләрең, андый уй-хыялларың юкмы менә? Бәлки Татарстанның халык артистын алгаштан авылда. Булмасын ул ярый, Боерган авыл, ярый туган йорт нигез. Бәлки син якын тирәдәге авыллардан сайылып алырсың берәр йорт. Әйне, минемчә, чынлап та җир тарта. Шуңа теге авыл кешесе микән инде ул, или бу мондай ират кешене микән җир тарта. Мине дә шулай инде картайган сайын авылга тартыр дип уйлыйм инде. Үземне. Әлегә теге түгел фикерләр юк менә. Шуңа хәлеки яшь булгаштың, авылга кайтырмын дип инде. Ләкин күңелдә бар инде. Күңелдә булган әйберләрне син бит әле чыгылдырасың җырыңда да, җырларыңда да, иҗатыңда да. Әлбәттә синең төрле эчтәлек җырлар бар. Һәм аларга күп вакытта син төп рольдә кайчандыр мәхәббәтен югалткан ирот образында яки эзләгән. Әлбәттә гаиләле кеше булгаштың бу сорауларны бик иш бирмиләр, ләкин менә килеп Илдар каралым менә бу җырың шуннан да шулай булды мәллә синең тормышыңда дип. Безнең бит халык бик тиз ышанычын. Клипта күрә икән бер яшь кыз белән бигәнеңне, димәк син әлеге кыз белән әлбәттә йөрисең, әлеге кыз белән өйләнгәнсең. Син бит ничек инде хатынлы ир була торып былай итеп җырлап йөри аласың? Сиңа килешми, әллә инде берәр кешең читтә бармады биме? Шул сорауларда бер ятсыз дип әйтүчләр бардыр, име? Күпме андыйлар? Бик күп. Һәрбер шәһәрдә дип әйтсәм дә була. Һәрбер шәһәрдә берәр кеше барыбер дә килеп чыга. Бер настроение бозып китә дигән, диме? Шулай да әлеге кешеләр арасында менә Илдар, җаным, балакаем. Син шуның кадәр үзәкне өзерлек итеп җырладың. Бу бит минем тормыштан. Син каян белдең минем тормышны? Минем турыда язгансың бит җырны, җырладың дип әйтүчләр бармы? Менә андыйлар алай килеп тә, рәхмәт сиңа менә шундый җыр чыгарганың өчен дип тә әйтүче дә бар. Аның ише кешеләр күп. Хәтта минем дуслар арасында да бар. Килеп, менә әле яшьтиләр дип әйтәмез, аны 1-2 яшькә генә зур дуслар арасында. Сиңа вакытта әлбәттә ничектер рәхәт булып китәдер инде, име? Кешенең күңеленә үтеп китә. Кешене, менә кешегә ошагач миңа да рәхәт инде. Тормыш ошагач. Менә килмәслек тә түгел бит. Чөнки синең репертуарыңда шулай ничектер тормыштан алынган җавапсыз мәхәббәт, яисә аңлый алмаган мәхәббәт турында җырлар. Бәлки син алдагы иҗатыңда бераз гына яки образны үзгәртеп тора, бәлки икенче темага җырлар язып иҗат итәргә исәбең юкмы? Яздырып дип әйтәм. Бар, менә минем бик зур хыялым яши, менә иске булган романслар. Татар романслары. Иске түгел инде, элеккеге татар романслары. Классик дип. Классик татар романсларын чыгарасы килә, җырлап карыйсым килә. Беләсеңме, безнең хәзер тамашачылар арасында хайран гына яшь аудиторияда бар, алар аңламаска мөмкин. Нәрсә соң классик романс дип? Син хәзер китер әле безгә пример. Авыр сорау. Юк, менә нинди нәрсә соң, нинди җырлар соң дип сораучылар булырга мөмкин бездә. Ул менә инде ничектер элек җырланган җырлар, менә Хайдар абый Бигишевлар вакытында Рөстәм Яхиннар менә язган шундый композициялар инде. Салих Сәйдәшевлар, Мансур абый Музафаровлар язган менә шундый композиция. Менә хәзер безнең шул ук яшь тамашачыларда туа фикер кем соң булар, сез санап киткән кеше дип. Юк, син бәлки 1-2 куплетын булса да җырлап күрсәтерсең, менә сузып дип әйтик инде. Ойвас тавыш юк, җырлап карыйм, конечно. Син кайда идең, кайларда йөрдең? Ничек мине сине күрмәдем икән? Сине торган йортны, синең урамны, ничек кенә мин белмәдем икән? Сине торган йортны, синең урамны, ничек кенә мин белмәдем икән?
Браво! Браво, Илдар! Тағы бір қат қолын қысам. Композиция. Мен ақыр вақытта да бұлай бушқа жырламайлар, ғадетті ақша сұрайлар. Сен молодец, Илдар. Илдар, өзің музыкаға келгенде недерек музыкаларын тыңдайсың? Қазір машинаңда стереосистемаңа недерек компакт дисктар қоясың, нәрсе тыңдайсың? Міне мен соңғы арада татар радиоларын тыңлай алмай баштадым. Так? Міне бұл жерде мені қызық болып кетті. Чөнки соңғы арада йөргәч ничектер разнообразие ничек була әле ул татарча? Разнообразие. Разнообразие кирәк бит инде ул безнең кешегә дә ниләр дискотечный транслар тыңлап йөрү, менә шулай итеп башларны артка чиеп, менә шулай. Һәм инде татар җырчыларыннан İstrada җырчыларынан хәзер Мурат Гайсинның иҗаты белән танышып йөрим. Симитаның белән үзе белән дә якыннан таныш. Симитаның белән танышып йөрим хәзер. Нинди сүзләренә игътибар итеп, аранжировкаларын карап менә шулай тыңлап йөрим Мурат Гайсинны. Җәлеп итә инде аласы сине Мурат Гайсинның иҗаты. Менә хәзер син миңа ярый, Мурат Гайсин дидең татардан, хәзерге. Миңа кайчан вакыттан да ярый. Китерсин миңа хәзер җырчыны урыс эстрадасыннан менә ишмасам. Яисә менә аны кыныча ва дигән. Юк, мин әйтә алмыйм. Сиңа Филипп Киркоровның иҗаты якын булырга тиеш. Юк, мин әйтәм берсендә. Яисә Николай Басков. Юк, ул да шамый миңа ошый менә Валерий Меладзе. Аның башкаруы ошый миңа. Тукай районы, Иске Иврай авылыннан Меладзе әлбәттә. Күрше малай инде ул безгә. Бергә үскән идек. Бергә үскән, сугышып үстек бергә. Менә дөнья эстрадасының поп культурасының, бәлки классикасының. Син андый кешеләрне беләсеңме? Мин гомер әйткәндән белмим. Мин шул Паваротилардан башка бер кешене белмим. Юк, мин сиңа хәзер искә төшерәм бераздан. Элтон Джон, Майкл Джексон, Уитни Хьюстон. Сиңа бу фамилиялар бернәрсә турында сөйлиме? Юк, сөйләмим. Юк, бәлки алардан берәр син Фарисыңдыр. Мин сиңа җыргына мәгънәсен әйтмим. Менә шушы җырны бит тәкъдим итү дигән нәрсә бар. Шоу дигән әйбер бар. Минем өчен, шәхсән минем өчен Майкл Джексонның заманда куйган шоулары дөньядагы иң зур шоулар. Чөнки менә аның җыры әлбәттә инде, ләкин менә шушы җырны ничек итеп кеш тамашачыга бирә белү сәләте. Менә ул һәрбер кешегә бирелми минемчә. Команда бик зур команда эшли. Бәлки бардыр шундыйлар. Бәлки без менә хәзерге татар эстрадасында бабайлардыр. Чөнки без аның 27 яшьлек. Әле 30-ында тутырмаган Илдар Ахматов, шулай итеп кырбайлыслар бар безнең программада. Бу минем гаибемдер, аларны тыңламаганга. Минем ничектер авылчанлыгымдыр бу. Машинада транс тыңлыйм, башны артка чиеп. Инде дөнья культурасына килгәндә, мин бабай, 27 яшьлек бабай. 27 яшьлек бабайны без күрәчәкбез, Алла бирсә. 30-нчы 20 ноябрьдә филармония концертлар залында сәгать 7-нче яртыда. Ләйсән Гыймаева белән уртак проектта. Күрәчәкбез шулай ук. Айва, сине дә чакырып калам. Мин әлбәттә киләм. Әгәр дә билетларны син миңа бирсәң. Бирәм. Бушка. Бушка, конечно. Мин киләм. Тагын кая күрә алачакбыз біз сине? Алда гастроль графигыңны тиз генә менә җыйып сал. Башкортстан 15 көн. Чакмагыш, Дүртиле, Яркәй. Шул тирәләрдә булабыз. Үзебезнең якларда кайда? Үзебезнең якларда белмим. Әлегә юк. Илдар Ахматов булды бүген бездә кунакта, бик күңелле генә сөйләштек. Илдар, дөресен әйтәм, синең белән аралашу үзе бер рәхәт. Менә сиңа карыйм да, име? Елмаясы килә, көләсе килә. Жулярский темалар турында сөйләшәсе килә. Үзең бик җитди җырчы булсаң да, менә чыннан да менә халык кешесе син, Илдар, халык кешесе. Рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Бер-ике теләк безнең каналга, яисә тамашачыларга. Прим ТВ-ны карагыз, бик әйбәт канал. Һәм инде Айвазның тапшыруына бик яратып карагыз. Чөнки ул монда безне чакыра, безне якын итә. Алар мине чакыра үзләренең концертларына. Шулай булсын. Пока. Пока. Кердin, sine süyem didin, hayırlıga gene yuradın. Bizni tanıştır dip, birge kavuştur dip, bir Xudaydan gına sıradım. Yürü
түгел, янарымда бүген. Қал сені ғымырлікке янашам. Жиллер болып истің, юлларымны кистің, күтмәгәндә шықтың қаршыма. Шынға аша тіләк, тиз-тиз тибә йөрәк, мәхәббәттә шулай ярсына. Йөрәгемнең гөле, яратканга сине йолдызым дип назлап өндәшәм. Юк еракта түгел, янарымда бүген, кал сине гомерлеккә янашам. Юк еракта түгел, янарымда бүген, кал сине гомерлеккә янашам. Қалды тыман, тулған айым сыман, яқтыртың қараңғы түнлеріне. Біз бақытлы дейдің, шәшәкләргә күндің, икебезнең уртак көннәренә. Йөрәгемнең гөле, яратканга сине йолдызым дип назлап өндәшәм. Юк еракка түгел, янарымда бүген, кал сине гомерлеккә янашам. Юк еракта түгел, янарымда бүген, кал сине гомерлеккә янашам. Әлегә бүлешер яңалыкларым бетте кебек. Димәк, сезнең белән сау булашсам да була. Тик аңарчы үзебезнең сайтыбыз tmtv.online.ru турында искәртеп үтәм. Шуңа үстәп безнең ВКонтакте сайтында махсус группабыз да бар. Сорау, тәкъдим, идеяларыгызны монда юллый аласыз. Ә бүген сезнең белән булды мин, диджей Вас. Күрешербез. Шешектерінің бар тек қазір бар тек шешек сату нұқталарында ғана алып бола жамағат. Әр уақыттағы шыда ел давамында кірді сізге керек болса, әгерде яқыныңызын сүйіндірге тілесек. Ел давамында ғана түгіл күннің тілесе қойсы уақытында дейінәл. Күннің һәм түннің. Ол түнлі шешек сатып алушылар бар ма екен? Ише бұлмасын. Қойта бірсі қояндар бексін, анда қойды бекерақтан Хатыны яна, сигәне яна. Бір ғайыплы эшләп кайта. Төнге сәгать 3-тә керә һәм махсусалар өчен кибетләр эшли дисең, шешек кибетләре. Туган көннән дә оригинал кытларга мөмкин. Инде достар, без хәтерлисезме, мин Гөлназга әйтеп узган идем. Монда штрафлар килә башлаган 1000 дибеме? Гөлназ, мин бит таптым аны бер сайтта. Син безгә уртадан алып сөйләмә инде. Тыңламаучылар бар. Тыңламаучылар бардыр. Хәзер кем Карл Маркс сорамы буенча бара. Берләргә тели икән, нәкъ менә теге сельхоз академиясында 10-га Толстов урамына. Әгәр дә сез дөрес анда автобус полосасына кирмәсәгез, сезгә штраф киләчәк 1000 1500 җәмәгать. Һәм бик күп кешеләр монда мөрәҗәгать иткәннәр һәм зарланганнар юхиди хезмәткәренә. Ни өчен әле безгә штраф шәпедегез аның өчен дип, ни өчен ул камерабызны төшереп алды? Без бөтен тәртип буенча, кагыйдә буенча ул полосага кергән, дип анда бар пункт линиялары. Һәм шунлап та беләсезме, Сәгөлназ? Нулләштерелгәннәр, аннулировали дип язган монда. Менә әгәр йөрмәсәң, түләячәксең. Шул штрафны әгәр дә йөрсәң, ахырына хәтле алып барып чыгарсаң, әлегә шунда әле штраф түләмә мөмкинлеге дә бар икән. Гөлназ, шунда әйтеп узыйк, әгәр дә кайсыда, әгәр дә берәрегезнең шунда квитанциясы һаман да эленеп тора икән 1000 белән, әйме? Шалтыратырга мөрәҗәгать итәбез сезгә 5333-800 телефон номеры буенча. Шулык телефон буенча минем калган штрафларымны да аннулировать итеп булмасмы икән ул? Минем анда чөнки трассада тоткан берничә штрафым бар. Бар янда 1000 штраф эленеп тора әле һаман. Шунсы тагын әйтим әле. Әгәр дә безне хәзер тыңласалар, белмим, дәүләт түгел инде, шәһәребез җитәкчеләре, мин электрон бар икән, шуны электронный правительство дигән бер.
Şunun aşağı штраф төлемекчи идем. Төлемек Сен теләгән идем. Yok. Min gülmez. Эфир сайын зорлана. Yok, min anda özüm danlarını ettim. Benim штрафlar da çıktı. Akşam olmadı. Akşam olmadı. Yatsız. Yatsız. Akşam da bari hatta Başta seni yoldağı şıqırlar, biknir nervini çıqaralar. Onlarını yomadılar. Hazır indi bankomatının aşığını çıqarar. Bankomat aşığını çıqarar. Mana da birer xal tortırğa kerak bulat. Lakin biraz sonra ailəge tümən yaxlarına köşürüz. Hem ondağı yol xəllərinə tügül. Totar radiyasında. Hava tırışnayı. Tümənimizdə bu minutlarda 1 gradus salqınını göstərə termometrlar, əlbəttə isə -2, Şallıda 1 gradus salqın. Qozonda hozir vaqtda dres bo'lsa bilmayman -1 deyilgan shonasi kelmay 0 gradus atmosfer bosimi tirkimish bag'anasidan 764 millimetrni tashkil etadi. Shag'ishtirma shahodimligi esa 74% quyosh chiqqan bo'lsa bugun 7 soat 31 minutda, Batayinda 17 soat 22 minutda. Sen kun üzerine tava жылыта aşağı deganlar edi. Namada bir keresinçe situatsiya. Shulay Qarag'iz bizni TMTV'da. Hozir biz bildiruvlar to'xtasi bo'yicha shaltiratib, kishidan tashlama so'rayapmiz. Agarda u bizga tashlama bersa, agarda u bizga skidka yasasa, bayasini tushirsa, biz unga Totar radiosi logotipi tushirilgan narsa berishamiz. Minder berishamiz. So, ketdik. Bildiruvlar to'xtasi vaqti kelib jetdi. Ham biz sizga shuni aytamiz kelar, qadrli do'stlar, bugungi efirning mana shu minutlari, shu oldagi bir necha minuti tushirildi video kameraga. Ham tushiramiz. Bulat yılmayıp otur, şeşlerini tora. Böyle sviterlarını retlep koy. Hem әлігі bir neçə minut TMTV kanalında qararğa mümkün bulaşaq. Əgər də bu kanal sizin uyğunuzda yox ikən, tmtv.online.ru saytına kirib, siz bizning әлігі kichkina gina şu bir neçə minutluq efirimizni görə alacaqsınız. Kirigiz dostlar, hozir biz әлігі minutlarda şaltıratamiz bildiruvlar to'xtasi bo'yicha. Bizim barmağından jengil maşinaga yangi pritseplar degan garaj qapqасы. Namazı qizig'ira. Garaj qapqasini ishlaydi ekan. Yangi kompyuterda ham arzon. Garaj qapqasini, ayda garaj qapqasini shaltiratamiz. Sen shaltiratasanmi? Men shaltirataman. Men shaltiratam, ayda sen nomerini, men söylesem. Sen söylesem. Ay, garaj. Demak, biz bugun hozir garaj qapqasini sotib olirga tirishamiz. Boshqa ismini bil. Bayasini bil. O'rgatma Bulat, o'rgatma. Tingla, ham xatirla. Tingla Bulat abuyingni ham shunday bo'larsan. Shunga tinglamay. Bulat shaltirata garaj qapqasini ham әлігі kishi bizga birinchi yil bayadan tashlama yasasa, birozgina bo'lsa-da, u edi bizning jinguvchi ismini loyiq bo'lashaq. Hozir ishlashak biz aning bilan. Ma'nosiz so'rovlar berashak biz o'zini. Mening mikrofonda bor ekan bunda. Sen tushuntirib qo'ying. Alo, senmisiz? Men bildiruvlar bo'yicha shaltiratadim, bildiruv. Siz sotasizmi garaj qapqasin? Sotdingizmi? Yumshoq mebeligiz qoldimi so'ng yumshoq mebel? Yumshoq mebelni sotib jiberdingizmi? Onsi bormi? O, aytdingiz onsini olasiz. Onsida menga bir qiziq dedi. Ismingiz nechik sizning? Farida opa. Farida opa deb aytsam bo'ladimi, deymi? Farida opa, siz qo'ying ekan, men o'zim Qozondan. Qozondanmi sizda? Aha. O'shamadag'ini endi qo'yib olirga mumkin. Farida opa, bu yumshoq mebel, bu divanda, kresloda kiramida? Divanda, kreslosida bormi? Aning tutdi. Mini divan. No, bolani xotirga bo'laydi mini divandaymi? Aha, o biyik tugilmi sen bola tegarab tursa? Biyik tugilmi? Yo'q, biyik tugil. No, ondan yig'ilib tushirga bo'laymi? Yig'ilib tushirga bo'laydi. Biyik tursa. Abla o'zingizni yig'il, o'zing kishi yig'ila olmaydi o'ltiga shunday bo'ladi taqobil divanlar. Normal endi sotilmagan bir yerda yirtilmaganmi? Shistamol. Shista bolalarınız yo'q edimi? Tege qo'ybirolar olaysa tege siyilgan elingni mebellar sotavergan deb tugilimi? Shista borsida. Nonsi yaxshi. Ha, ko'pmi turadi bayasi? 4000 bu 2 kreslo ham bir divanmi? Siz menga balkim 3000 ga berasiz bu komplektni.
Yok bilseniz ben bugün kelip alırım Arşağa. 3000'e beresiz değil mi? Feride apa, belki siz bana hazır yok aytırsınız ha. Aydegiz indi 3000'e. Süleşlerge kolgaç bulmaydılar nasıl? 4000 bulaydı. Aydegiz 3000'e satapız, satsağız, men hazır kelip alam. Benim elimde bugün işlemik akras, biz maşina bile kelip alalarıydık. 3000'e satasız değil mi? Alo Farida apa, tыңлаңыз әле безне. Бу Гүлназ Сафарова видеосын белән Татар радиосы эфирендә сөйләштем. Турдан Ama эфирдә. tanıdıgan gibi tuyuldu. Feride apa siz bizni tanıdınız mı yok mu? Yok. Birazdan qo'shib qolmag'iz. Men Farida apa, bu Tatar radiosында bildiruvlar tatlasi degan o'yin ham Gülnaz Safarova sizdan. Hayırlı irde Feride apa, hayırlı irde. Siz meni tanıdınız deb turam, chunki siz shunda yilmayib, kelib al, Yo'q, Arshada shunday ochiq ko'ngilli kishilar yashaydi, bilasizmi? No siz menga zo'r tashlamaysiz, 1000 so'mlik tashlama, shunga ko'ra da sizning yumartligingiz uchun biz Tatar radiosi Farida apa sizga Tatar radiosi logotipi tushirilgan minder bo'lak etamiz. İlyas Gazizov orqali berib jibaribsiz agarda kelerga mumkinchilik bo'lmasa. O'zingizning Orsha yigiti orqali. Yaxshi telefon. Farida apa, mana yani şey ekan. Farida apa sizga zo'r salamlar, Orshaga zo'r salamlar, ham divaning'iz sotilsin, yaraymi? Telefon trubkasini qo'ymish o'tirib, anglatirib qani dersilarga boshdan nomerini olamiz, adresini shular beramiz. Albatta. Do'stlar, bildiruvlarni o'rnashtirig'iz, bildiruvlar to'xtasida biz sizga baribir shaldiratamiz, biz sizdan baribir tashlama talab etamiz. Ham qiziqlaroq bildiruvlar bo'lsa qiziqlaroq bo'ladi endi, malasa butun kishi. Begemot sotam deganman. Butun kishi unda mebel sotadi, mebel sotadi. Endi nisha mebelni sotib olamiz, lekin biz eng qiziqlarini saylarmiz, sizlar biz ham sizga da shaldiratamiz. Вот так мы сделаем. Вот так вот мы разводим. Шалтыратабыз. Shulay etib biz tashlamada talab etamiz, tashlamani olamiz, ham shulay etib jingishlarni belgilaymiz. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasiz. Bo'ldi, jika. Al kamerani, bo'ldi, bitti. Sog' bo'lasiz. Bar, bo'ldi, все.